Сәләт хәрәкәте Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләренең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү системасы. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән Сәләт бүген республикабызның брендына үрелде. Чит төбәкләрдә дә танылу алды. Үзенең 23 еллык тарихында Сәләт 100 меңнән артык сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. 2016 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50дән артык проект башкарылды. Татарстан, Башкортстан, Чувашия һәм Самара төбәкләрендә 20дән артык сәламәтләндерү лагере эшләде. Төбәкара Болгар туган тел форумы, Халыкара уку-укыту Сәләт яшьләр форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы уздырылды. Татарстан, Башкортстан республикаларында Самара өлкәсендә 22 Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2016 елда инде традициягә үрелгән Сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак билгеле академик Махмутов исемендәге Фәнсар мәктәбе һәм Әйдәманнар мәктәбе уздырылды. Әйдәманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен 300ләп әйдәман әзерләде. Сәләтнең меңләгән катнашучылары өчен биләрдә ел әйләнәсе эшләүче сәләтле балалар һәм яшьләрнең Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә һәр атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Яңа проектларның кайберләрен искә төшереп үтик. Мирза Исмәгыйль улы Махмутов исемендәге Фәнсар мәктәбенең республика күләм фәнни-гамәли конференциясе. Әнвәр хәйри укулары, Сәләт гаиләләре өчен бәләкәч мәйданчыгы, Сәләт ветераннары форумы, Санак лаб уку-укыту лабораториясе. Сәләт проектларында катнашу өчен сәләтле балалар барлык уңышларын күрсәтеп, портфолио Сәләт.ру сайтында теркәлү узалар. Шулай итеп, 2016 елның нәтиҗәләрен без бүген ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите, акыл, рух, тел берлеге.